Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 17 декабрь сишәмбе көн. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме барыгызга да хәерле матур көн телибез. Тапшыруыбызның башында тарихка кирип калган кайбер вакыйгалар турында кыскача. Ел сайын 17 декабрьдә Россия хәрби гаскәрләренең стратегик ракета гаскәрләре көнен билгеләп үтәләр. Әлеге төр гаскәрләр ядер һөҗүменә каршы торыр өчен булдырылган. Илебезне саклаучы стратегик ракета гаскәрләре һәрвакыт даими хәрби әзерлектә торалар. Бүген 17 декабрьдә Россиядә фельдъегер хезмәткәрләре көнен билгеләп үтәләр. Фельдъегер немец теленнән әһәмияткә ия булган кәгазьләрнең хәрби курьер дип тәрҗемә ителә. Фельдъегер хезмәте турыдан-туры Россия президентына буйсына. Мең 1995 елның 17 декабрендә Россия Федерациясының Дәүләт Думасына икенче чакыру сайлаулары уза. Аның нәтиҗәсендә Думага 4 партия уза. Дәүләт Думасының икенче чакыру депутатлары эшләү дәверендә 3134 законы проект кабул итәләр. Тапшыруыбызның кунагы белән дә танышу вакыты килеп җитте. Бүген безнең студиядә Мәскәү шәһәренең татарлар штабы координаторы Гөлнара Яруллина. Хәерле көн, Гөлнара, исәнмесез? Бик шатлы сезне күрергә. Татар штабының тарихы 90-нчы еллар башында башланып китә һәм аның тарихында Фикрат Табиев трашлай бит башында. Менә аның ул салып калдырган традицияларга сез никадәр тугры булып калдыгыз бүгенге көндә? Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Әлбәттә, безнең Фикрат Табиев ул безнең нигез салучы һәм бу штабка безгә идеялар биреп калдырган һәм шул идеяларга без тугры булып калдык. Һәм ул да безгә Татарстанга иң мөһим бик күп бирде һәм кадрларны үстерү һәм аларны Мәскәүдә, бүтән җирдә безне поддерживать итте. Һәм шуңа без дә һәм шул Фикрат Табиевның иң төп максатын без дә хәзер Мәскәүдә шулай алып барабыз. Менә штабның командасына күз салсак, анда гел яшьләр, име? Остазларыгыз кем? Кемнән сез тәҗрибә туплыйсыз? Кемнән өйрәнәсез? Ничек эшләргә кирәк икән? Әлбәттә, безнең штабыбыз яшьләрдән дә тора һәм безнең иң төп осталарыбыз инде аксакаллар, әлбәттә. Безнең бик күп академиклар, депутатлар һәм генераллар, кемнәрдән без шулай ук өйрәнәбез, нәрсә мәгълүматлар алардан туплыйбыз һәм алардан өйрәнәбез. Менә штабның проектлары да бихисап, алар шундый кызыклы. Менә сезнең фикерегезчә, шушы узып баручы 2019 елда аларның кайсысы иң нәтиҗәле һәм матур эшләр алып барган? Әлбәттә, безнең штабта бик күп проектлар, ул да безнең аксакаллар клубы, табиблар клубы, Гиппократ дип атыйбыз инде без аны. Бездә бик каты, нык уйныйлар, ул татар мафияда бик күп кеше җыела һәм алар белән без бик актив һәм шул ук хәйрия вакыйгада да катнашабыз. Менә мафияны без кешеләрне җыябыз да, акчалар җыябыз һәм аны инде шул хәйрия клубына без ятим балалар өйләренә барабыз, бергәләп кушылып һәм менә шулай инде алып барабыз. Бу Мәскәү шәһәрендә яшәүчеләргә генә булышасызмы, яки инде төрле төбәкләрдән сезгә татарлар мөрәҗәгать итә алалармы, ярдәм сорап? Юк, бу Мәскәү генә түгел, әлбәттә безгә иң төрле төбәкләрдән шалтыраталар, язалар. Без һәрвакыт алар белән элемтәдә һәм алар бездән дә мөрәҗәгать сорыйлар. Менә вот кичә генә без Питер якларга бардык һәм алар белән танышып, Нираз дигән клуб татар клубында, татарский культурный центр бар, шунда алар белән танышып, менә шул безнең
арада шундый яхшы мөнәсәбәтләр булган өчен шуңа аларга кунакка барып киттек һәм алар безне бик тату рәхмәт итеп кунакладылар, Каршы алдылар, алар безгә Питерны да күрсәттеләр, безнең кичкенә экскурсия булды. Татар урыннарында Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил Татарлы исемнәре белән бәйле урыннарга. Шунда барып кайттык. Менә шулай итеп тату яшибез инде. Менә 2019 ел тарихка кереп кала инде берничә көннән дип әйтеп була шулай бит. Менә сезнең иң мактанырлык, иң истә калырлык эшләрегез нәрсә булды? Нәрсәне бигрәк тә сагынып сөйләячәксез? Ой, безнең бик бай проектлар һәм вакыйгалар. Менә тагын иң танылган дип әйтсәм инде, менә хәзер безнең Ямалиев Рөстәм абый алар Уфага барып кайттылар. Һәм анда менә без алар белән сөйләшеп, хәзер инде алар берсе шулай ук безнең штабның ничегенә филиалын алар берсе ачып ачуын сөйләштек. Менә сезгә мөрәҗәгать иткәндә күбрәк татарлар нинди сораулар белән мөрәҗәгать итәләр? Һәм гомумән менә бездә Казанда, Татарстанда яшәүче яшьләр белән дә нинди мөнәсәбәттә торасыз сез? Без алар белән бик тыгыз. Алар белән иң беренче сорау инде ул кадрлар. Ничек эшкә урнашырга, ничек Мәскәүгә күчәргә, ничек ул бик авырмы, авыр түгелме, анда квартира табу, урын кая яшәргә. Сорауларга да әлбәттә ярдәм итәсез булып чыга шулай бит. Безнең бит әле студентлар да күп укый шулай бит. Шул укучылар белән дә аралашасызмы? Әлбәттә аралашабыз, біз аларга бик нык булышабыз. Менә безнең бу арада Якташ дигән Губкин исемендәге университетта яшьләр көне узды. Анда да без бик катнаштык, аларга бардык һәм анда алар бик күп итеп, матур итеп концерт куйдылар һәм бөтен студентларга күрсәттеләр нәрсә ул татар теле, татар егетләре, кызлары матур итеп менә шулай күрсәттеләр. Гөлнара, сез үзегез 14нче елдан бирле Мәскәүдә яшисез, шулай бит. Казанда үзегез еш буласызмы? Шуны да әйтеп китәргә кирәк. Гөлнара менә бүген иртә белән кайтып кына төште дип әйтсәк була. Шулай бит, монда әти-әнисе аның яши. Казанга менә Татарстанга нинди хисләр белән кайтасыз? Бигрәк тә нәрсә сагындыра? Әлбәттә, Казанга кайтып инде минем иң җылы яклар, иң яраткан ятлар. Бәлки минем монда әниләрем, әтиләрем, апайым, бөтенесе монда, аларга шулай ук бик кызу кайтам инде. Шатланып име, алар сезне көтеп торалар инде. Бик зур рәхмәт сезгә бүген безнең тапшыруга килгәнегез өчен. Яңа елларда сезнең өчен, шәхси сезнең өчен, штабыгыз өчен уңышлы булсын иде. Рәхмәт сезгә дә. Исән булыгыз.